Ресторанда бирделәр безгә пешеп бетмәгән ит. Шуны ашагач, Айдарның хәле начарланды. Без чыктык Горьковское шоссе буйлап кайтырга рестораннан. И Айдар әйтә, косасы килә дип, прямо юл уртасында аварийка кабызып, естественно, аварийка казып китте. Ну, чыкты косарга. Чыкты да әлдә машинаның менә бу ягына баскан, әйме? Мин әйтәм, матурым, су бир әле, ди. Мин ишекне ачтым, моңа су бирдем. Ишекне яптым, ана ит китереп манды нәрсәдер. Мин, мин әйтәм, Айдарны үтерделәр. Айдарга бер нәрсә булмаган, ул сикереп котылган. Алла язмаган әйбер булмый ул. Менә килегез әле, күрсәтәм бер әйбер. Бу минем безнең машина. Менә анда килеп керде, аварийка баскан. Менә плохо булды да, грубо говоря, инде эшләр булганып, шушында чыккан идем, аварийка куйдым. Менә ул машина китереп сыланды. Менә ул сыланыр алдыннан көч-хәл белән сикереп калды. Менә Алла саклаган. Менә шушыннан Менә моннан машина килә. Менә анда таба килә. Менә алай иттереп сикереп калды. Шок уянды. Әйе, Айназ акырып елады, Айдарга килеп манды диеп. Айда Айназ менә шундый хәлләр, Алла саклады.